Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп калабыз. Казан каласының вокаль иҗади коллективлары Мәскәүдә концерт биреп кайттылар. Изге Болгар җирлегендә ислам динен кабул итүгә 1100 елга багышланган чара җырчыларда һәм тамашачыларда нинди тәэсирләр калдырган? Бу турыда Казан дәүләт консерваториясе профессоры, консерваториянең музыкаль театр кафедрасы җитәкчесе Әлфия Җаппаровдан сорап белербез. Бүгеннең студиябызның кунагы. Шулай ук студиябызда җырчы Айрат Ганиевны да сәламлыйбыз. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез. Изге Нур дип исемләнгән сез тәкъдим иткән шигъри музыкаль программа Казан һәм Мәскәү калаларында яшәп иҗат итүче коллективларның уртак җимеше булып чыкты. Менә программаның эчтәлеге нидән гыйбарәт, аның төзелеше турында һәм катнашучылар турында берничә сүз әйтеп китсәгез иде. Әлбәттә, бу зур вакыйга булды. Безнең өчен, музыкантлар өчен дә һәм тамашачылар өчен дә. Чөнки без Мәскәү иҗат коллективлар белән инде 3нче ел элемтәдә татар дәүләт үзәге, татар милли үзәге Мәскәүдәге, алар безне бик матур итеп каршы алалар. Элек без спектакльләр аларга апарадык, ә менә бу елны Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториянең 20нче фестиваль, татар хоры фестивале үткәрде юбилейн. Һәм шул юбилейга багышлап без лауреатларыбызны Мәскәүгә апардык. Яз көне барды зур коллективлар, солистларыбыз, опера студиясе солистлары, ә менә инде көз көне бардылар яшь үсмерләр, яшь хорлар, балалар хорлары, һәм дә ки без замана хәзер бик катлаулы, без курканык булмас, бәлки тапшыра алмаслар дип, каршы ала алмаслар дип, бөтенесе җайлы шукадыр булды. Менә Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итте. Чөнки безнең программабызда балалар җырладылар, мөнәҗәтләр, бәйтләр, Аллаһка тапшырып матур җырлар, Болгар турында, Казан турында, милләт турында. Миңа калса, менә бу программаның эчтәлеге безгә шундый зур көч бирде, этергеч бирде. Без шуңа күрә көчле булдык. Тамашачыларга да түгел, һәм хәтта чыгыш ясаучыларга да нур истәп торган. Нур истәп торды. Беләсезме, без менә әйтәбез, татар телен үстерик, татар әдәбиятын үстерик. Менә без профессиональ яктан үстерәбез аны өчен, әлбәттә, зур шундый проектлар ясыйбыз. Ә менә балалар бит хорда татарларны җырламый. Анда бит төрле милләтнең балалары җырлый. Ә менә ул Татарстанда яшәгәч, ул Татарстан мәктәпләрендә укыгач, ул татар телен белсә, татар халкын аңласа, менә шуннан башлана нык элемтә, шуннан башлана толерантность дип әйтәбез, име? Бер-берне хөрмәт итү, Тукай сүзләрен белү, Тукай сүзләрендә җырлау. Менә миңа калса, бу мероприятие дип әйтәбез инде, бу зур концерт, хәйрия концерты. Ул менә аларга балаларның тормышларында менә 10 елга да, 20 елга да, 30 елга да анарсын сөйләрлек, истәлек калачак. Экскурсион программада каралган булган, сез балалар белән Габдулла Тукай һәйкәле янына барып, бөтен татарларны берләштерә торган туган тел җырын башкаргансыз. Шул хәлек миңа калса, бу да җырчыларга, балаларыбызга ниндидер рухи көч биргән. Үземчә уйладым, әйтәм, нигә татар диаспоралары чит илләрдә җырлыйлар ул туган телне? Казанда без ничектер аны кирәк дип сайламыйбыз, уйламыйбыз дип уйлыйбыз. Концертлардан соң алар гел басып җырлый башлыйлар. Менә әйттем солистларга һәм хор җитәкчеләренә 4 куплетны да өйрәнә күрегез дип әйттем. Аннары соң һәйкәлгә барабыз, чәчәкләрне салабыз һәм кем тели балалар Тукай әсәрләрен укыйлар дип. Чөнки без менә 125 кеше булдык делегация безнең Казаннан. Бөтенесен сыйдырып булмаянда без чиратлап, һәр хор чиратлап килде, җырлады, шигырьләр укыды, чәчәкләр куйды. Мәскәү халкы аптырады. Суббот, шимбә көнне юлда машиналар да юк, экскурсияларда бер кеше юк. Ә безнекеләр төрле урамнан килә, кем шымаваз җырлый, кем шәл бәйләдем җырлап. Менә шулай экскурсия килеп, матур итеп, аннан туган телне җырладылар. Балалар аннан соң поездда да барганда, өйгә кайтканда Казанга
барып җиткәндә басып матур иттереп Казанны каршыладылар шул туган тел белән. Менә ул тәрбия, ие. Мәскәү белән элемтәләрегез шул кадәр нык сезнең. Әле менә 14 октябрьдә дә Мәскәүгә сәяхәт көтә сезне. Аларга сез опера студиясы куйган спектакль белән чыгыш ясаячаксыз һәм сез анда Айрат баш рольне башкарасыз. Музыкаль комедия «Аршин Малалан» Узыйр Гаджибеков әсәре бу мәхәббәт тарихы. 14 октябрьдә без Гнесиннар исемендәге концертлар залында Мәскәү тамашачыларына бу спектакльне Алла бирсә күрсәтәчәкбез. Спектакльдә катнашалар Казан дәүләт консерваторияның опера студиясының солистлары, быел оркестр Татарика, әлбәттә. Быел бу безнең инде 4-нче фестиваль була. Минемчә җиңел һәм күңелле сюжет, моңлы, көчле тавышлар Мәскәү тамашачыларны битараф калдырмастыр. 2004 елдан бирле сез опера студиясына җитәкчелек итәсез һәм инде шул еллардан алып никадәр спектакльләр куелган. Миңа калса, беләсезме, анда катнашкан артистлар, җырчылар, солистлар инде бүген чыгыш ясамаганнары да шул кадәр җылы хисләр белән искә алалар менә бу елларны, һәм шунда әйтергә кирәктер, монда зур энтузиастлык кешеләр эшли дип. Минем фикерем дөресме? Бик тә дөрес. Беләсезме, безнең менә Казан дәүләт консерватория уку центры гына түгел, үзәге генә түгел, ул иҗат үзәге. Менә безнең студентларыбыз бетерә дә, аннан соң нинди заслуженный булса да, народный булса да, алар киләләр безгә, алар консультация алалар, алар безгә ярдәм итәләр, алар безнең белән киңәшәләр, чит илдән дә, менә Рузиль Гайтин, Илюся Хузинлар, Дамир Закировлар, алар чит илдә җырласалар да, алар безгә гел элемтәдә киңәш алып, безгә дә ярдәмче булып яшиләр. Менә ул элемтә эзелмәсен. Безнең берничә яшь үсмерләр җырчылар арасында инде хәзер заслуженный артистлар дип әйтәбез. Алар хәзер бөтен Татарстанда, Россиядә танылган артистлар. Консерваториябыз бик горурлана үзебезнең җырчыларыбыз белән, артистларыбыз белән, музыкантлар белән. Менә без опера студиясында бик күп националь музыкаль театр дип әсәрләрне күтәрдек, онытылган әсәрләрне күтәрдек. Инде искереп беткән, саргаеп беткән, тишекләнеп беткән партитураларны табып, аларны редакция ясап, бик шундый, беләсезме, фән яктан да күтәрәбез ул партитураларны. Менә композиторларыбыз онытылмасын, аларның әсәрләре мәңгелеккә калсын татар мәдәнияттә, татарыбызның архивларында, телевидениедә. Айрат, сез инде менә бу фестивальләрдә 4-нче тапкыр катнашачаксыз һәм үзегез башкаручы буларак иң беренче чиратта үзегез өчен нинди нәтиҗә ясыйсыз? Нәрсә аласыз күңелегезгә? Һәр вакыт катнашу бу фестивальдә бик дулкынлану. Бик зур опыт алам һәм сценический опыт минемчә бик мөһим. Һәм инде тамашачы алдында имтихан тоткан кебек була, шулай бит? Бу бит зур мәктәп безнең өчен. Бездә үсәбез, безнең тамашачыбыз да үсә. Менә без 18 елны катнашканда апардык Нәҗип Җиһановның операсын түләк татар телендә. Без курканык тамашачы әз булыр дип. Шыгрым тулы зал булды. Аннан соң перерывта ниндән пәрдәдән карыйбыз, китәләр микән, юк микән. Берсе дә китмәде. Тулайым тагын да килделәр. Театр фестивальдә бит тамашачы күчеп йөри театрдан театрга. Менә алар шалтыратышалар, кая кызыклы, кая матур. Аннан соң менә чыгыш ясаганнан соң ГИТИСның профессорлары чыктылар сәхнәгә. Шундый матур безгә теләкләр теләделәр. Бик рәхмәтле булдылар. Низкий поклон сезгә дип әйттеләр. Сез безгә шул кадәр матур, легендар спектакль күрсәттегез. Матур костюмнар белән. Шундый затлар оркестрыбыз, безнең Татарика оркестры Ринат Халитов җитәкчелегендә. Менә матур, талантлы, сәләтле, шундый чәчрәп тора торган матур тавышлы җырчыларыбыз, хор. Менә опера студиясе Казан дәүләт консерватория миңа калса шундый
студияның зур миссия ул бөтен жанрлардагы музыкаль театр әсәрләрен тапшыра. Опера студиясы Казан дәүләт консерватория ул Нәҗип Җиһановның хыялы булган. Аннан соң аның кызы Светлана Нәҗиповна 93 елны ул опера студиясын ясаттылар алар консерваторияма. Ректорат бик зур булышты. Бөтен консерваторияның иҗат коллективлары катнашты. Аннан соң инде менә 2000 елын менә 20 ел арасында без шулкадәр күп әйттем бит националь спектакльләрне күтәрдек, аларны реставрировать иттек. Менә Түләк 64 елда соңгы тапкыр опера театрында куелды име. Менә 50 ел үтте, яшь үсмерләр аны җырлыйлар, әйтәләр. Аба Альф Ибрагимов, бу бит Нәҗип Җиһановның шулкадәр современный ритмнар, шулкадәр гармониялар матур. Ничек ул язган ул 40-нчы елларда, 50-нчы елларда шулкадәр актуаль проблемалар белән, актуаль ритмнар белән, оркестровкалар белән музыканы. Менә әйтәбез бит генийлар на 100 лет вперед язалар дип. Менә шулай алар безгә 100 елга алдан ничектер наследие калдырлар, артефактларны калдырганнар. Заманча ителгән мирас калдырган. Менә хәзер дә җырлаганда Фәйзи спектакльне, димәк, Үзир Гаджибековның спектакльләрен. Бу бит әле шишелмәгән, менә шундый серләр. Әле аны ачарга ул серләрне. Үзегез эчендә музыкантлар да күпме ачыш ясый. Төрле оста, зур дәрәҗәле дирижерлар да сезнең опера студиясе белән хезмәттәшлек иткәннәр икән. Безнең шундый мини модель театр дип әйтәбез, бездә режиссерлар да эшли. Бездә Фәрит Бикчентаев да проект ясады, Наемщик Сайдашевның концерт варианты булса да бик көчле, бик дәрәҗәле булды. Аннан соң Рөстәм Фатхуллин ясады бик күп спектакль. Яшь режиссерлар да ясыйлар. Мәскәүдән дә килеп ясыйлар безнең спектакльләребезне. Дирижерлар турында әйтсәң инде, Сладковский да безнең белән Алтын чәч шундый зур проект ясады. Без аны Open Air дип әйтәбез. Беренче тапкыр Татарстанда Кылшариф мәчет янында матур итеп Алтын чәчне тапшырдык. 5000 тамашачы килде. Консерваторияның ректоры Вадим Рович Дулаталиев ул безне бу фестивальгә бик принципиаль яктан җибәрә. Элек без түлидерик, безгә Министерство культурада бирәдер юлга акча. Менә хәзер ректорат әйтте, сез шулкадәр зур авторитет ясадыгыз, дәрәҗәдә чыгышлар ясадыгыз, Россиянең театраль фестиваленә сез кызык булсагыз, үзләре түләсеннәр әле юлга дип, менә шундый переговорлар үткәреп, хәзер менә безне чакырган Союз театральных деятелей, музыкальная ассоциация бөтен чыгымнарны үз өсләренә алдылар. Безнең өчен бу зур кызыксыналар, чөнки без парабыз матур спектакльләр, әйтәмеш сәләтле яшьләрне күрсәтәбез, һәм без барыбер академик классика буенча куябыз ул спектакльләрне. Тагын бер проект сез җитәкчелек иткән, бу инде татар хорлары, татар музыкасы белән бәйле хорларның яңратышы. Сез моңа җитәкчелек итәсез, инде бу фестивальгә 20 ел, 20нче тапкыр менә бу ел булды аның фестиваль узды. Һәм 500ләп классик әсәр яңраган икән. Фәфия ханым, шулар арасында 100 әсәр махсус фестиваль өчен язылган. Димәк, хор коллективлары өчен язучы безнең композиторларыбыз бар. Аларны яратып башкаручы иҗади хор коллективларыбыз да бар. Безнең халык моңлы, шишмәләре шылтырап тора, балаларыбыз сәләтле. Без фестивальне башлаганда Казанда бик күп хорлар. Менә татарча җырлый торган, татар репертуар әсәрләре булган коллективлар бик сирәк иде. Менә 3-4 коллектив булды. Елдан елга үсеш барды. Аннан соң менә безнең зур шундый әйтәсем килә мәктәп булды композиторларда өчен. Алар менә сәхнәдә күрәләр коллективны, җырлый торган коллективны. Нигә минем әсәремне җырламыйлар?
Язым әле мин аларга да цикл, кантата, оратория. И менә шулай иттереп, менә без элеккеге ораторияларны искә алып, менә Мирсәет Яруллинның ораториясын кеше, беренче оратория, татар телендә язылган оратория, Ринат Харисның сүзләренә, шулкадәр матур, шулкадәр бийек, прямо рухны күтәрә торган оратория, музыка. Кеше кем син? Планета өчен кем? Синең нинди төп максатың? Менә җирне саклау, кешене җир саклый, җирне кеше саклый дип, менә шундый зур-зур кредолар белән, менә аны җырлаганнан соң, беләсезме, яшь композиторлар шулкадәр күп кантаталар, ораториялар яздылар, орган белән, хор белән, оркестр белән, хор белән. Мин шулкадәр шатланам, без хәзер бик зур элемтәдә, бик дуслашабыз композиторлар белән. Безнең хатын-кызлар бик күп яза башлады. Яшь кызлар, яшь композитор хатын-кызлар бик матур музыка әсәрләр язалар. Менә безнең 20-нче юбилейебезне без гала концерт белән үткәрдек зур концерт залында. Безнең 3 сәгать концерт барды. Миңа бик лекте. Чөнки мин бер коллективны да калдыра алмадым. Аларны ничек калдырасың? Алар яңа әсәрләр җырлыйлар, премьералар. Махсус фестиваль өчен язылган, махсус шул коллектив өчен язылган. Гомумән алганда Казан консерваториясе чыннан да шундый зур мәктәп, кем шушы консерваториядә белем алган, иҗади учак дип әйтәбез, шулай бит. Әйе, менә консерваториядә тормыш ничек гөрли, менә син студент чакларында булган, ничек хәтерлисең аларны? Консерваториядә укыганда бик күп белем аласың, бик күп сәләтле кешеләр белән танышасың. Мин анда күп дусларны таптым, коллегаларны таптым, үз кругозорны расширя. Киңәйттең. Әйе. Менә Айрат үзе яшь кенә, күптән түгел генә аңа мактаулы исем биргәннәр. Бу инде аның таланты, аның кирәклеге, аның тамашачы ягыннан яратып тыңлау турында әйтә. Татарстанның атказанган артисты. Котлыйбыз форсаттан файдаланып, Айрат. Уңышлар телибез. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт. Тамашачыларга тагын бер кат искә төшереп китик. 14 октябрь көнне Мәскәү каласында барлык татарларны, тамашачыларны көтеп калабыз. Әйе, Матур спектакль. Бик көтеп калабыз. Анда татар диаспорабыз да килә, кунаклар азербайҗанский диаспорадан да киләләр. Һәм дә ки музыкантлар киләләр, безнең тыңнарга дусларыбыз, туганнарыбыз. Әйе, уңышлы чыгыш булсын дип, тамашачыларның исенә кереп калырлык, менә шулай озак еллар сөйләрлек вакыйга булсын дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Тыныч еллар булсын барыбызга да. Рәхмәт. Бүгенгә менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.